Хәлфиннар күренекле шәхесләр нәселе. Алар арасында зыялылар, сәнәгатьчеләр, дин әһелләре, сәүдәгәр хәйриятчеләр бар. Нәсел дәвамчылары Рәсәйнең төрле төбәкләренә таралган. Татарстан, Башкортстан республикаларында, Рәсәй шәһәрләрендә, Сибирдә, Казакъстан һәм Азәрбайҗан җирлекләрендә очратырга мөмкин. Хәлфиннар дигәч безгә беренче чиратта Казанның Иске Татар бистәсендә туган һәм гомерен мөгаллимлеккә багышлаган мәгърифәтче Сәгыйть Хәсән улы Хәлфин күз алдына килә. Ул күп еллар Казан адмиралтействосында тулмаш вазифасын башкара. Казан гимназиясында татар теле укыта, Рәсәй тарихында беренче русча-татарча 2 томлы сүзлек, татар теле грамматикасын төзи һәм татар әлифбасы авторы. Аның улы Исхак әтисенең эшен дәвам итә. Ул педагог, тәрҗемә эше белән дә шөгыльләнә. Исхакның беренче улы Ибраһим Хәлфин гимназиядә татар теле укыта. Казан император университетында көнчыгыш телләр адъюнкт профессоры дәрәҗәсенә ирешә. Аның улы Шаһингәрәй Хәлфин Казан император университетының татарлар арасында беренче студент була. Казан гимназиясында татар теле укыта, шулай итеп рус уку йортында татар телен укытучы Хәлфиннәрдән 4нче буын педагог була. Уфа губернасы Минзәлә Гәзитләнче Тамак авылында туган, хәзерге Татарстан Республикасы Тукай районы. Хәлфиннар белән Иске Татар бистәсендә укымышлы хәлфиннар арасында нинди бәйләнеш бар соң? Хәлфиннарның Минзәлә Гәзитләнче Тамак авылына килеп урнашулары хакында 2 төрле фикер бар. Беренчесе, Сәгыйть Хәлфинның оныгы Казанның Иске Татар бистәсендә туып үскән егет, эшмәкәр Садыйк Теләнче Тамак авылыннан җир сатып алып, икмәк сату эшен оештырган. Менә шул вакыттан башлап бу авылда хәлфиннар нәселе дәвамчылары яши башлаган дигән фикер. Икенче версия Кырым ярым утравын Рәсәй империясына кушкан чорда Уфа губернасы Минзәлә иязенә булачак ире сәүдәгәр хәлфиннарның бер тармагы күченеп килгән. Теләнче Тамак авылындагы сәламәтлек мөмкинлекләре чикле булган өчен интернат мәктәбе музеенда һәм Казан шәһәренең музейлар комплексы фондында сакланучы шәҗәрәләрне өйрәнү күп кенә сораулар тудырды. Шәҗәрәләрне төзүчеләр Мәскәү архивында сакланган ревизия материалларын кулланмаганнар дигән фикер калды. Бер үк исемнәрнең еш кабатлануы буталчыклар китереп чыгарган. Нәсел агачының Иске Татар бистәсе нәселе белән Теләнче Тамак тармагы дөрес итеп ялганмаган. Бу сорау хәлфиннар нәселенең дәвамчыларында борчый. Эзләнүләр дәвам итә. 17-18 гасырлардан ук яшәгән бу 2 тармакта да Хәлфин фамилиясе сакланып, буыннан буынга дәвам иткән. Һичшиксез бу аларның туганлык җепләре барлыгына ишарә. Шулай ук туганнар арасында тапшырылып килә торган истәлекләр дә моны дәлилли. Теләнче Тамак авылы хәлфиннар шәҗәрәсе. Типтар катламыннан булган хәлфиннар 18 гасыр башында ук Теләнче Тамак авылында яшәгәннәр. 1762 елгы ревизия материалларыннан Ибраһим улы Исмәгыйльнең икенче ревизия вакытында, ягъни 1747 елда 40 яшьтә булганлыгы күрсәтелгән. Шулай булгач, Ибраһим Исмәгыйль улы 1707 елда Теләнче Тамак авылында туган. Аның улы Габдрахманның улы Мөхәммәд Садыйк 1826 елда туа. Ул берничек тә Сәгыйть Хәлфинның оныгы була алмый. Мөхәммәд Садыйкның балалары. 19 гасырның соңгы чирегендә Мөхәммәд Садыйкның уллары Зариф белән Гариф сәүдә эшләрен җәелдереп җибәрәләр. Алар Минзәлә иязы базарлары Мөркәй, Яңа Мажын, Иске Кәшир, Карамалы авылларында кызыл мал белән сату итәләр. Күп кенә ярдәмчеләре Теләнче Тамактан Зарифулла Мифтахетдинов, Нигъмәтулла Шәрифуллин, Теләнче авылыннан Афзалетдин Билалов, Гомәр Ибраһимов, Иске Кәширдә Мөхәммәд Сафа Әхмәдиев, Әхмәд Сафа Әхмәдиев һәм башкалар. Приказчиклар Минзәлә төбәгеннән генә түгел, Казан иязы Мендеш авылыннан Галләм Мөхәррәмов, Мамадыш иязеннән Сираҗетдин улы Баһаветдин булганлыгы да билгеле. 19 гасыр ахырында еллык киремнәре 100 сумнан 350 сумга чаклы булса, 20 гасыр башында 500 сумга кадәр җитә. 1917 елда Теләнче Тамак авылындагы таш кибетләреннән янында склад һәм бакалея, савыт-саба лавкаларыннан алар 212 сум табыш кылганнар. Хәлфиннар 19 гасыр ахырында Минзәләнең беренче гильдия сәүдәгәре дәрәҗәсенә ирешәләр. Минзәлә иязы авылларындагы базарларда, ярминкәләрдә сату иткәннәр. Мәсәлән, Ярчаллыда җомга, Мөркәйдә чәршәмбе, Саклаубашта шимбә, Сарманда ял көннәрендә базарлар эшләгән. Моннан тыш Ярчаллыда ел саен Никольский дип аталып йөртелгән 3 зур ярминкә май, сентябрь һәм декабрь айларында, Мөркәйдә ноябрь аенда узган. Җирле
һәм читтән килгән сәүдәгәрләр бу ярминкәләргә уннарча мең сумлык товар алып килгәннәр. Җирле халык өчен бу сәүдә үзәкләре кирәкле товарлар сатып алу урыны гына түгел, аралашу, мәгълүмат алмашу урыны да, шулай ук хезмәт хакының мөһим чыганагы да булган. Ярминкәләр вакытында һәр хуҗалык диярлек кунып чыгу йортына әверелгән. Рәсәй империясында 20 гасыр башында гаилә şirkәтләре төзелә башлый. Бутуган хәлфиннәр şirkәте 1902 елдан бирле эшләп килсә дә, рәсми рәвештә 1910 елда Минзәлә шәһәре идарәсендә теркәлә. Документта эшчәнлек нәтиҗәсе итеп чәй, шикәр, чимал, икмәк, мануфактура һәм башка разряд товарлары белән сәүдә итәргә мөмкин булган товарлар дип күрсәтелгән. Сәүдә эшләрен şirkәт Уфа губернасы Минзәлә өязендә, Рәсәй империясының барлык шәһәрләрендә, җирлекләрендә һәм чит илләрдә башкара ала дип язылган. Нигез салучылар Минзәләнең беренче гильдия сәүдәгәре Зариф Садык улы Хәлфинның варислары, шулай ук энеләре Шакир, Гариф, Салих һәм Сабир Хәлфиннар. Сәүдә йорты идарәсе итеп Минзәлә өязенең Кәй волосты Тиләнче тамак авылы, аның җитәкчесе Шакир Садык улы Хәлфин күрсәтелгән. Төп капиталының күләме 150 мең сум. Алар сәүдә итү белән беррәттән Минзәлә өязенең күп кенә авылларыннан икмәк җыю эшен җайга чалалар. Бу эшне күбесенчә агентлар башкарган. Табышның 63% яр чаллы амбарларыннан, 23% Тиләнче тамак авылындагы амбарлардан кергән. Шулай ук 20 гасыр башында аларның Чулман ярында урнашкан 7 ташлы пар тегермәне, Чураш, Тиләнче тамак, Селек, Шуган, Түбән Суранчак авылларында 2 ташлы су тегермәннәре булган. Башка шәһәрләргә икмәк сату су юлы белән аларга елга 900 мең сум табыш китергән. 1817 елда Чулман елгасында беренче пар суднолар барлыкка килә. Алар Идел буе шәһәрләре арасында даими рейслар ясый башлыйлар. Бу үз чиратында 19 гасырның беренче яртысында Чаллы пристане барлыкка килүгә этәргеч була. Икмәкнең шактый өлеше Чаллы пристаненнан Санкт-Петербург, Николаев һәм башка портларга экспортка киткән. Нәкъ менә Чаллы сәүдәгәрләре ярдәме белән Кама алды икмәк сәүдәсенең иң ире үзәкләренең берсенә әверелә. Географик урыны уңайлы булу һәм инфраструктураның үсеше нәтиҗәсендә Минзәлә өязеннән генә түгел, Бәләбәй, Бирск һәм башка кайбер өязләрдән дә икмәк китерелә. 1914 елгы навигация сезонында гына Ярчаллы пристаненнан Тимохов, Пешехонов, Рукавишников һәм үзләренең баржаларында Рыбинск шәһәренә барлыгы 652,468 пот арыш уны, сулы һәм карабудай ярмасы саталар. 1875 елда Шәңгәнче авылында туган хәзерге Түбән Кама районы Абдуллин Хәбибрахман Габдрахман улы Хәлфиннар şirkәтендә 1905 елдан алып Октябрь революциясенә кадәр хисапчы булып эшли. Алар аны Мәскәүдә үз хисапларына курсларда укыталар. Шулай ук Хәбибрахманның әнисенең бер туган сеңлесе Латифа Моратова революциягә кадәр аларда ак тегүче, белошевейка була. Хуҗалар кыш айларында Петербургка киткәндә йорт белән идарә итүне Латифага тапшыра торган булганнар. Алар аңа айрым ышаныч һәм хөрмәт белән караганнар. Бүгенге көндә нәсел дәвамчылары билгеле булган Габдрахманның икенче улы Мөхәммәд Латиф нәселе. Аның балалары Нижнекамск шины Кама сәүдә үзәге хезмәткәре Салават Әхмәтов, ерак әбисе Мөхәммәд Латиф кызы Биби Мәрфуга ягыннан тизгән нәсел агашы безгә күп сорауларга җавап табарга ярдәм итте. Мөхәммәд Латиф 1839 елда Тиләнче тамак авылында туган, 2 никахы билгеле. 1865 елда ул мәхәббәт булмау сәбәпле хатыны Сахибҗанова талак кыла. Üstümdə ulan cümlə, haqların үтәдем, qulum куйдым. Мин Сахибҗамал Мулла Хамид кызы тамга салдым. Шул ук елның апрель айында Сарысас Тәкермән авылыннан Шәмсетдин Сәйфетдин улының кызы 17 яшьлек Хәмидә белән никахлаша. Мәһәр күләме 200 сум. 1887 елгы Минзәлә язының вак сәнәгать оешмалары дигән документта Типтер Латиф Габдрахман улы Хәлфинның Тиләнче тамган җәмгыятеннән ым тарту өчен су тегермәнен 12 елга арендага алу турында белешмә саклана. 1881 елда кышкы 4 айда отряд белән Стафеевларга 1887 елдан Сарысас Тәкермән авылы хәзерге Сарман районы вакытлы сәүдәгәр Токтамышевка хезмәт күрсәтәләр. Аларны туганлык җипләре дә бәйли. Абдуллатифның икенче хатыны Токтамышевлар нәселеннән. Мөхәммәд Латиф кызын Биби Мәрфуганы 1891 елда Ташкишу авылы указлы имамы хәзерге Тукай районы Шәйхәрәҗи Шәхимәдән улы Сәймановка кияүгә бирә. Сәймановлар чыгышлары белән Ныкрат татарларыннан бүгенге көндә Әхмәтов Салават Нияз улы нәсел тарихын өйрәнә, шәхси архивы бай. Әбисе Биби Мәрфуганың хатын-кызлар ягыннан нәселдән нәселгә тапшырыла торган бизәнү, көнкүреш әйберләре
Әнисе Әлфиянең 1910-20 елларда тукылган бер нәселгесен бүгенге көнгә хәтле саклый. Мөхәммәд Латифның икенче кызы Биби Рабига Алабуга сәүдәгәре Әл-Мөхәммәд Нурулла Мөхәммәд Вәли улына кияүгә чыга. Аларның 4 балалары була. Биби Рабига вафат булгач, аның апасы Биби Мәрфуаның кызы Зәкиягә әйләнә. Аңардан тагын 2 бала туа. Нәсел дәвамчысы 83 яшьлек Лена Мирзаян кызы Казанда яши. Гомер буе тыйда эшләп, соңгы елларда лаеклы ялга чыкты. Билгеле шәхес, җәмәгать эшлеклесе, журналист, педагог, географ, юрист, галим, репрессия корбаны Мөхәммәд Латиф улы да шушы нәселдән. Ул 1886 елның Келәнче Тамак авылында туа, башлангыч белемне авылда ала, татар, төрек, гарәп телләрен өйрәнә, Алабуга гимназиясендә укый. 1905 елда Хәбиб Рахман белән бергә Хәлфиннаның сәүдә фирмасы хисабына Мәскәүдә бухгалтерлар курсында укый. Бухгалтерлар курсын тәмамлагач, Алабуга төбәгенә кайта һәм шундагы сәүдә фирмасында конторчик булып эшли башлый. 1907 елны Хәлфиннар аны Казанга җибәрәләр. 1909 елда ул Казан татар укытучылар мәктәбенә кереп, укытучы исемен алу өчен имтихан тапшыра. Нәҗип Хәлфинга университетта укыганда стипендияны эшкә шунда кайту шарты белән Минзәлә Ияз-Земство идарәсе түли. 1916 елда авылдары заводында эшләгән килеш юридик факультетны тәмамлый, жандармия тарафыннан үтүләргә дучар була. 1917-1918 елларда ул Шулдан авылында укытучылар әзерләү курсында укыта. 1918 елның җәендә Буадагы укытучылар курсында укыткан чорда үпкә туберкулезы белән авырый башлый һәм дәвалану максаты белән Ялтага китә. 1919-21 елларда Ялта ИЭС халык мәгарифе системасында мәктәп инструкторы һәм татар мәктәпләрендә укытучы булып эшли. 1921 ел аслыгы Кырымга да килеп җитә һәм Нәҗип Хәлфин Бакуга күчә. Баку университетында 1934-37 елларда география факультетының деканы була, күп кенә хезмәтләр авторы. Беренче хатыны Мәрьям Гобайдуллина вафат булгач, Гайша Апанаевага әйләнә. 1937 елда Нәҗип Хәлфинне халык дошманы дип кулга алалар. 1950 елда суд органнары аны реабилитациялый. Язучы галим Мөхәммәд Мәгъдиев Нәҗип Хәлфинне соңгы магикан дип атый. Нәҗип Хәлфин Яз Исхакый белән дә дус була. Исхакыйның алдын биргән пьесасы Келәнче Тамак авылында Хәлфиннар утарында булган хәлләрдән, шундагы шәхесләрдән алынып язылган. Мөхәммәд Латиф улы Мөхәммәд Газиның нәсел дәвамчылары Азат һәм Фәнис Васим уллары Ярчаллыда иншаат фирмасы җитәкчеләре, төзүче эшмәкәрләр. Зәкиев Васил Азат улы IT эшмәкәр укытучы. Тагын бер тармак Ихсан Исламгол улы 4 буын дин әһелләре. Ихсанның улы Хәбиб Рахман, Хәбиб Рахманның уллары Фәхри Ислам, Шәйхи Ислам, Фәхри Исламның улы Сабир Шәһид, Минзәлә төбәге Кәүлият, Яңа Әхмәт Абыз авылларында имамнар булып хезмәт иткәннәр. 2023 елда Келәнче Тамак авылында Хәлфиннар нәселенең ил туганнары ягыннан дәвамчылары табылды. Келәнче Тамакта яшәүче депутат ярдәмчесе, эшмәкәр Фәхретдинов Айдар Рамил улы үзенең нәшел шәҗәрәсен өйрәнгәндә Хәлфиннар нәселеннән икәнлеген ачыклады. Алда санап узган нәселләрнең Исмәгыйль бабалары уртак. Сәүдәгәр Хәлфиннар халыкка кылган игелекле гамәлләре белән якты истәлекләр калдырганнар. Туган авылларындагы мәчет мәдрәсәләргә һәм мохтаҗларга һәрвакыт ярдәм итеп торганнар. 1878 елда 2нче мәхәллә өчен Зариф Садыйх улы агач мәчет салдырган. 14 елда бу туган Хәлфиннар ширкәте ярдәмендә яңа мәчет төзелгән һәм 1998 елда торгызылган. Типтәр мәчете дип аталып биргән мәчет бүгенге көндә кадәр сакланган. Кызганыч, 1904 елда салынган 2 катлы ир балалар мәдрәсәсе, ташкибетләр, тегермән һәм амбар урыннары ташланды хәлдә. Утардагы биналар сакланган. Аларның берсендә 1964 елдан бирле сәламәтлек мөмкинлекләре чикле балалар өчен интернет мәктәбе эшләп килә. Ремонт булуга карамастан биналарда элементлар элешчә сакланган. Бу йортлар таш диварлар белән әйләндереп алынган, алар хәзерге көндә дә үз халәтен җуймаган. Монда йортлардан тыш таш складлар, ат абзарлары, ризык саклый торган урыннар, ашхана булган. Хуҗалык биналарының сакланып калган мәктәпнең кирәк-ярак складлары урнашкан. Ишек алдына керү 2 яктан булган. Бүгенге көндә дә капка урыннары үзгәртелмәгән. Ярчаллы шәһәрендә 1908 елда төзелгән Хәлфиннар йорты төзекләндерелгән. Тарихи фотосурәтләр белән чагыштырганда тышкы яктан берни дә үзгәрмәгән диярлек. Сокольны кирпеч белән тышласалар да йорт элеккеге тарихи мәгънәсен югалтмаган.
Бүгінгі көндә нәсел дәвамчылары тарихи мирас объектларын саклап калу чараларын эзлиләр. Айдар Рамил улының планнары зурдан. Шулай ук Салават Нияз улы гаилә архивын тулыландыруны дәвам итә. Интернет челтәрләре аша туганнары табылып тора, нәсел агачы киңәя бара.